Яз фасылы олы тантананы Евлашева бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Рамазанова Әминә Мотыгулла кызына да алып килгән. Бүген 6 апрель көнне ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Алисия, кияве Расим, улы Илдар, килене Галия, улы Рәшид, килене Алсу һәм барча оныклары да котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез тумышы белән зур Ширкли авылыннан. Үз тормышында әтиебез Гаяз Муса улын очратып алар матур гаилә коралар һәм яшь гаилә буларак Евлашева бистәсенә күчеп китәләр. Бар тырышлыкларын куеп үз тормышларын җыялар. Гомер буе әниебез тимер юлда, әтиебез Транссельхозтехникада КамАЗ машинасын йөртүче булып эшләп, безне, 3 балаларын, 1 кызлары һәм 2 улларын тәрбияләп үстерделәр. Бар тырышлыкларын, мәхәббәт һәм вакытларын балаларына багышлап, безне барыбызны да гадил һәм акыллы булып үстереп, укыттылар, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүгенге көндә шөкер Аллага һәммәбезнең дә үз гаиләсе, барыбыз да тормышта үз урыныбызны таптык. Кызганыч бу бәйрәмен әниебез пар канатсыз, газиз әтиебезсез каршылый. Әмма ул бер генә дә ялгызлык хисе татып яшәми торгандыр безнеңчә. Чөнки күп санлы бала оныклары аңа эш пошарга бирмичә, сары сагыштан арындырып яшиләр. Улар Рәшид килене Алсу белән аның иң олы таянышлары. Бергә гомер итеп, алар әниебезне хөрмәтләп яшиләр. Газизыбыз бер кайчанда кеше күңеле калдырып, рәнҗетеп яшәми. Киресенчә, бар кешегә ярдәм итәргә тырыша. Авыраса да, гомердә дә уфтанмый, сабыр кылып, Аллага ризалыгын күрсәтеп, әкренләп яшәп килә. Ул бер эштән дә курыкмый. Синең үткән юлларың бик матур, аңа кер, тузан утыра алмаслык. Әниебезнең йомшак куллары, йөрәк сусагын бастыра алырдай моңлы тавышы, бар сагышларыңны тарата алырдай назлы карашлары мине гомерем буенда бәхетле итте. Сөекле әниебез, менә синең матур туган көнең җитте. Теләкләр сиңа әлбәттә төшенкелеккә бирешмичә, исәнлектә, саулыкта, безнең казанышларга, шатлыкларга сөенеп гомер ит. Бел, без сине бик яратабыз. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде, бәхеткә күмәйек бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр якты дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала оны һәр бер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шау-гөр килеп өебезгә, бар туган, дусларың тулсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр, син лайык иң матур сүзләргә. Мең яшәнкәем, бары шатлык белән, өләшеп тик бәхет безләргә. Хөрмәтле Әминә Мотыгулловна, юбилей тантанагыз мөбарәк булсын. Алда да бала оныкларыгызның хөрмәтен тоеп, матур гомер кичерегез, бәхетле булыгыз. Чәчәкләре матур булса да бармы шау